Эфирден алықлар вақыты студияда Олсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Bir көрішу, bir ғөмір. Республикабызда ишік аллары бейремлері старт алды. Сондай мотор етіп, біздің яшаған орынларына, біздің ерген балалар мұнда үстеменің шолай деп енді бик қатар, бик мотор болды. Эко-ғадетлер бұлдырабыз. Әлмәтте Яшел фестиваль өтті. Разумное потребление. Идея сама отличная. Сам фестиваль тоже классный, интересный. Спорт, бию, музыка һәм сәнгать. Урам мәдәниятләре яратучылар қалабызда жиылды. Надо вообще много тренироваться, делать все, что тебе скажет тренер. Но далась победа мне, так, легко. Ознақайда біздің Ишігалды Республика программасы шәнлігі нәтижелеріне бағышланған зур фестиваль ұзды. Бейремнің дәрежелі қонақлары Татарстан Республикасы Дәулет Советі рейсі орынбасары Марат Әхметов, Татарстан Республикасы Дәулет Советі депутатлары Нәжип Хожипов һәм Алмаз Фәритов. Фестиваль хақында толарақ мәғлүмат алдағы минутларда. Яхшы күршілік фестивалі игілеклі іш башқарушыларына, күршілеріні, бірден фикірде булганларны бір мейданға жия. Мұндай шара республиканың барлық районларында да ұйыштырыла. Бүгінгісі Ознақайда өте. Биредә кунаклар өчен бик хисап күргәзмәләр, декоратив гамәли сәнгать буенча осталык дәресләре әзерләнгән иде. Жейнің ең мотор үләнләрен, ең тәмле исе үләнләрен шулай итеп панноға ковер итеп үреп, кышка сакларга мөмкин. Biz kitapxonachilar менә шушы бәйрәмгә бик шатланып чыктык. Үзебезнең китапларыбызны халыкка күрсәтәбез. Менә инде чынлап да халык кызыксына безнең китаплар белән. Бәйрәм чарасы шәһәрнең Ознакай нефть идарәсенең 60 еллыгы һәм районның 85 еллыгы уңаеннан ачылган Рауил Ишкәев исемендәге ял паркында узды. Ознакай халкын һәм кунакларны сәламләп, спикерлар Ишегалды территорияләрен төзекләндерү программасы нәтиҗәләре белән таныштырды. Әлеге проект 2020 елдан оешкан. Бу инициатива Татарстан Республикасы җитәкчелеге тарафыннан хупланып, нәтиҗәдә безнең Ишегалды республика программасы барлыкка килә. Соңгы 5 ел эчендә аның нигезендә күләмле эшләр башкарылган. 5000-нан артык Ишегалды инде төзекләндерелде. Ул 50 миллиардлык проект. Республикабызда соңгы 3 елда гына да 2 бик зур күпер эшләнде, һәрберсе 3 километр озынлыкта. Миндә хәтерем ялгышмаса, 23-24 еллардагы 250-270 миллиард сум күләмендә юл төзелешенә шуның кадәр капитал кертелде. Программа кысаларында Ознакай районында 100дән артык социаль объект төзелгән һәм ремонтланган, яңа мәктәпләр, яңа балалар бакчалары, спорт объектлары төзелгән, шулай ук мәктәпләр, балалар бакчалары ремонтланган. Соңгы 5 елда 140 Ишегалдына 1 миллиард сумнан артыклык ремонт ясалган. Федераль программалар буенча парклар, яр буе урамнары Ишкәев паркында төзекләндерелгән. Шара барышында безнең Ишегалды программасы активистларына Рөстәм Миннеханов исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Алга таба Ознакайлыларга Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупова иң дәртле җырларын бүләк итте. Татарстанда җәй проекты кысаларында оештырылган концерт программасы район һәм шәһәрнең иң яхшы иҗат төркемнәре чыгышы белән дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төзекләндерелгән Ишегаллары хәзер бар тик моторлык кына түгел, аларда шын бәйрәм дәгерли. Әлмәттә дә Ишегалды бәйрәмнәре старт алды. Шуларның берсен Олия Моратова күзәтте. Мондый чараларда күршеләрнең үзара аралашып, дуслашып китүенә күркәм сәбәп. Биредә төрле буын кешеләре очраша, чәй өстәленә җыелышып сөйләшә.
Такие праздники, они как-то душевно людей все равно как-то объединяют. А давайте вместе сходим на мастер-класс, а давайте выпьем чай. Это немаловажно, чтобы взаимодействовать далее друг с другом. Фәрхетдин урамы гөрле, әлбәттә мондай очрашулар берничә көн дәвам итәчәк. Һәм алар инде күркәм гадәткә әйләнде. Бәйрәм барышында иң актив әлмәтлеләргә бүләкләр тапшырдылар. Алар шәһәрне төзекләндерүдә, матурлауда еш катнаша. Шуларның берсе Сония Таштемирова. Өмәләрдә катнаша, кулыннан килгән ярдәмен күрсәтеп яши. Я уже пенсионерка, да. Так-то я живу с родителями до СРК, и вот меня пригласили на награждение. У нас там парк есть в СРК, и вот мы принимаем уж участие посильное его, как сказать, очистки, там, облагораживание. По весне устанавливали скворечники, вот мы оказывали посильную финансовую помощь, чтобы у нас в парке жили птицы, нас, как говорится, радовали. Ну, это когда вот по осени убирались листья, мы тоже помогали убираться. Вот, в основном уж такую работу. Стараемся помочь, когда нас просят. Ишегалды бәйрәмендә тәүге кат мәктәпкә баручылар өчен бүләкләр әзерләнгән иде. Күп балалы гаиләләрнең беренче сыйныф укучыларына уку әсбаплары тапшырылды. Дочка сегодня вручает как в первый класс идет, подарки вот пришли. Ее зовут Варвара, ей 6 лет, многодетная семья. Вот как многодетная семья получаем подарки. Бу йортта күптән торучы кешеләр дә үзгәрешләрне күреп сөенә. Камил Шафиев бу урамда инде 15 ел гомер итә. Шундай мотор итеп безнең яшәгән урыннарны, безнең йөргән балалар монда үстеменем шулай дип инде бик хәтер, бик мотор булды. Рәхмәт барсына. Везде были заросли, а теперь какая это самая вот культурная среда вот здесь. Вот здесь вот это вот катер, вот, который ее разбили, я думаю, ее разбирать будут. Они просто к нему еще добавили, еще лучше стало. А дети у нас очень любят играть здесь, с соседних дворов приходят. И им просто очень нравится. А нам тоже. Хайлык әйтүенчә, хәзер монда барысы да уңайлы. Юллар тигез, уйнарга мәйданчыклар бар, машиналарга урын җитәрлек. Иң мөһиме, бу бәйрәм кешеләрне берләштерә. Тротуары нам сделали, парковочные места нам сделали, детскую площадку, спортивную площадку, сзади дорогу, все сделали. Ну и как вам? Нравится. По сравнению с то, что было и сейчас есть, нравится. Мы живем здесь в соседнем доме, увидели все-таки хорошую детскую площадку. Дороги, все чисто, аккуратненько, с ребенком можно спокойненько выйти на улицу и безопасно прогуляться, так сказать. Наверное, больше и не нужно. Әлбәттә, мондай очрашулар дәвам итәчәк, чөнки мотор ишегалды ул бары тик асфальт һәм эскамияләр генә түгел, ә кешеләрнең бер-берсе белән аралашуы да. Алия Муратова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Каракүз скверы оңлы куллану һәм тотрыклы үсеш киңлегенә әверелде. Биредә Кладовка эко-фестивале узды. Кунаклар әйберләргә икенче тормыш бүләк итә алды. Үзләренә кирәк булмаганнары белән алмашты, сатты, икенчел шималны эшкәртүгә тапшырды. Шулай ук экспертлар килгән кунакларны гадәти предметларның хезмәт итү вакытын озынайтырга өйрәтте. Файдалы гадәтләргә без дә өйрәнеп кайттык. Мы с вами сейчас находимся на эко-фестивале, поэтому мы пересаживаем растения, можем их размножать и пересаживать. Кладовка эко-фестиваленә һәрбер килүче кечкенә, ләкин экология өчен мөһим адымнар ясап, очрашу вакытында ук киләчәк турында кайгырта алдылар. Шәһәр халкы һәм кунаклары белем бирү программалары, эко-квиз, лекция, воркшоп һәм икенчел шималдан әйберләр ясау буенча остаханәләр аша акыллы куллану турында мәгълүмат алдылар. Я сортирую блистеры от таблеток, собираю, а также крышечки от бутылок. Прививаю себе какие-то маленькие эко-привычки. И я подумала, что таким образом, вот сделав такой фестиваль, мы сможем, если даже там у одного человека такую эко-привычку выработать, это уже будет классно, потому что экология – это всегда хорошо.
Ижат майданчығында ұстахана ұйыштырушылары икенчел шималны сәнгатькә әйләндерергә өйрәтте. Катнашчылар берде төрле эшләнмәләр, көн күрештә кирәкле әйберләр ясады һәм үсемлекләр утыртырга өйрәнде. Анастасия Красильникова киемнәргә икенче тормыш бирү буенча ұстахана ұйыштырды. Шарага ул ире белән Казаннан килә. Берсе коллекциядә булган киемнәрне тәкъдим иткән арада, икенчесе өйдә ничек киелми торган киемнәргә яңа сулыш өрергә буласын аңлатты. Киемнәргә икенче тормыш бирәм. Менә шулай рәсем ясыйм һәм пиджак икенче була. Интерактив зонада кунакларга рәсем ясарга һәм уйланырга, музыка коралларында уйнарга тәкъдим иттеләр. Әлеге вакытта экологиягә мәхәббәт аңлата торган музыкаль гимн яздыралар. Биредә барлык теләүчеләр катнаша ала. Алар киләләр, үзенә музыкаль инструментны сайлыйлар һәм аның белән бергә музыкаль композицияга өлеш кертә торган музыка тудыралар. И тут уже в полную силу. Да, это... Я порепетирую пока. Каждый добавляет какой-то звук. Возьмем. Например, вот женщина только что спела и сыграла на шуме дождя. Харизмы возьмем. Ребята сыграли на гитаре. Потом мы добавили гусли. И вот сейчас у нас будет сама песня. Экофестиваль аша әйләнә-тирә дөньяга аңлы караш һәм табигать ресурсларын саклауны тагын бер кат искә төшерүне кунаклар уңай бәяләде. Разумное потребление. Идея сама отличная. И сам фестиваль тоже классный, интересный. Дочку пригласила, и я с удовольствием все смотрю, сижу, все слушаю. Даже играла с внуком. Все понравилось. Спасибо. Фестивальдә шулай ук кулланышта булган әйберләр, эко-товарлар һәм гөлләр белән маркетта тәкъдим ителде. Спорт, бию, музыка һәм урам сәнгате, свобода, азатлык, урам мәдәниятләре фестивалендә берләште. Индустриаль сквер әлеге мизгелдә монда һәм хәзер иҗат итүчеләрнең очрашу урынына әверелде. Фестивальдә экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар, 3-3 баскетбол турниры, брейкинг һәм all styles юнәлешләрендә бию батллар узды. Бию батллары, брейкинг һәм all styles юнәлешләрендә узды. Беренче булып Келәмдә 5 яшьтән 18 яшькә кадәрге балалар очрашты. Махсус фестивальдә катнашу өчен бию яратучылар Әлмәткә Татарстанның төрле почмакларыннан килә. Башлап җибәрүче һәм профессионаллар чиратлашып бию мәйданына чыга һәм көндәшләрен узарга тырышып музыкага хәрәкәт итә. Билгеләнгән вакыт узгач, хөкемдарлар ике биюченең берсе белән хушлаша. Берничә сәгать дәвамында осталыкларын күрсәткәннән соң җиңүче дә билгеле була. Надо вообще много тренироваться, делать все, что тебе скажет тренер. Но далась победа мне, так, нелегко. В финале у участников будет по 2 попытки 45 секунд на свои лучшие трюки. Скейт-паркта экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар узды. Урам мәдәнияте фестиваль тамашачыларын, катнашучыларның физик законнарын җиңүче мавыктыргыч трюклар гаҗәпләндерде. Очень много полезных каких-то таких профитов, которые несут наши контесты, наши мастер-классы. Во-первых, это, конечно же, тот факт, что ребята, у которых больше опыта, больше навыков, больше уже какая-то история в этом виде спорта, делятся всем этим с теми, у кого этого меньше. Фестивальның бер өлеше ул 3-3 баскетбол уеннары оештыручылар сүзләренчә биредә 73 команда үзенең теләген белдергән. Алар Татарстанның төрле районнарыннан килгәннәр һәм хәзерге вакытта үзләренең барлык күнекмәләрен күрсәтәләр. Ульяновск, Оренбург, Самара өлкәләре командалары да урам баскетбол турниры турында ишеткәч, катнашырга теләкләрен белдерә. Команды приехали очень разного уровня. Приехали и любительские, и более профессиональные, кто-то там и в Казани играет, и каких-то тоже всероссийских соревнованиях. Поэтому каждый получит определенный опыт, который поможет им дальше. Яршаллы кызлары командасы көчле уен күрсәтеп финалга чыга. Все замечательно, атмосфера очень дружелюбная, игры на высшем уровне.
Шулай ук урам рәссамнары граффити зонада үзләренең иҗатларын күрсәтә ала. Ну, я просто не первый год уже участвую в этом фестивале, поэтому в этом году вот решила взять тему каракуз и карнавал конкретно. А в прошлом году что рисовали? В прошлом году я брала тему этника, рисовала Суанасы из сказки. Катнашчылар фестивальдә һәркем үз үзен белдерү формаларын сайлый алды һәм ул чынлап та урам мәдәниятен яратучыларны берләштерде дип билгеләп үтәләр. Ознакайның Татарстан мәйданында балалар өчен шахмат буенча турнир узды. Әлеге чара Татарстанда җәй проекты кысаларында оештырылып, анда шахмат спортын яратучы ознакайлылар да, җәйге ялларга башка төбәкләрдән кайтучылар да җыелды. Бу хакта тулырак мәгълүмат махсус хәбәрчебез Илмир Шәрифуллина сюжетында. Чараны оештыручылар шәһәрнең шахмат клубы, балалар иҗаты үзәге коллективы һәм мәгариф идарәсе. Уеннарның баш хөкемдары Серин Салихов күп еллар әлеге юнәлештә тренер вазифасын алып бара. Балалар теләп йөриләр. Ни өчен дигәндә алар беләләр, что шахмат ул бик файдалы. Ишенлап та менә мин гел искәрдәгәнем бар, сораштыргалап торам. Шахмат уйный белгән балалар математикадан көчле. Ул теге башны уйландыра торган бик файдалы нәрсә. Бүген Ознакайның һәр мәктәбендә шахмат почмаклары бар. Мәктәпкәчә тәрбия учреждениеләрендә дә махсус зоналар булдырылган. Шәһәрнең шахмат клубы да уңышлы эшләп килә. Безнең менә клубка гына үзенә 40-тан артык бала йөри. Ә булай общий Ознакай районы буенча шутлаганда где-то без 150-160 кешене шутлап чыгардык. Шушы кружокка йөрүче. Мин учусь в гимназии. Мин гимназиядә укыйм, 6-нчы сыйныфны тәмамладым. Шахмат түгәрәгенә 5 ел йөрдем. Монда ярышларда катнашып 2нче урынны яуладым. Получил 2 место на прошлом турнире. Шахмат уйнарга мәктәп укучылары үзләренең дусларын да йөртеп килгәннәр. Я пригласила подружку свою играть со мной в шахматы. Юсуф Шайдуллин турнирга әтисе белән килгән. Играем с детства. Кечкенәдән уйный, бик теләп, үзенә бик ошый. Яңа юлда түгәрәккә йөрдек, кызганыч ул ябылды. Инде хәзер шәһәр клубына йөрүне планга куйдык. Мәктәптә узган турнирларда да катнаша. Менә шәһәрнекенә дә килдек. Кагыйдәләрне аңлатканнан соң уеннар башланып китте. Ашык һавада монда уеннар инде Ознакайда 2нче тапкыр үткәрелә. Анда барысы 20гә якын бала катнаша. Уеннар 5 турда алып барылачак. Катнашучылар һәр кайсы үзенең осталыгын һәм стратегик фикерләвен күрсәтте. Балалар ашык һавада бер-берсе белән аралашып, вакытларын файдалы да, күңелле дә үткәрделәр. Илмир Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.